Вечером того же дня состоялось зажжение вечного огня на обелисках сел Терешанского поселения. Вечный огонь – высокий символ народной памяти, негасимое воплощение мужества, стойкости и жертвенности миллионов людей. Нет в России места более священного и более скорбного, объединяющего народы, поколения и исторические эпохи. Потому каждый житель наших сел прекрасно понимает значение этих моментов. Hayırlı kech, hürmetli avuldaşlar. Avulga kelgen kunaklar. Bugün bizde Heter günü. Heterlerden korkmasın. Ötkenini unutmasın. Bilsin Irak babalarını, soğuşlarda kan tükkenin. Tuğan jirinin iligi üçün, zindanlarda intikkenin. Her karış jir suvarılgan, şehit canlar kanlarında. Ötken yavlar şevlesi var, tuğan yakının tаңнарында. Сугыш кырында һәм сугыштан соң һәлак булган авылдашларыбызны искә алу көне. Сугыш ничә миллион кешенең гомерен үзгән, күп баланы ятим иткән, аналарны тол калдырган, меңләгән шәһәрләр, авыллар җимерелгән. Якташларыбыз сугышның төрле фронтларында дошманнарга каршы явсыз сугышып, тиңдәшсез батырлыклар күрсәткән. Сугышның иң кайнар нокталарында булып, Берлинга кадәр барып җитеп, җиңүгә зур өлеш керткәннәр. Бу тынычлыкны яулап алган авылдашларыбызның батырлыкларын бер кайчан да онытмыйк. Сүз бирелә Урта Терешка авылы башлыгы Фәрдәнә Кәбировна Забировага. Кадерле авылдашларым, үзегез беләсез инде, без сезнең белән иртәгә иң яхшы бәйрәмебезне, шатлыклы бәйрәмебезне үткәрәбез, җиңү бәйрәме. Ләкин безгә бу җиңү бәйрәме бик зур авырлык белән килде. 1418 көн барды ул сугыш. Без шушы сугышта 27 миллион кешене югалттык. Сугыш башлангач, безнең авылдан да 400-дән артык ир-егетләребез китте сугышка. Шуларның күбесе үлеп калдылар. Кайберләре яраланып кайттылар. Бүген менә, кадерле авылдашларым, без сезнең белән җыелдык искә алырга шул үлгән кешеләрне һәм сугышта безгә менә җиңү китергәннәрне. Быел без сезнең белән бөек Ватан сугышының тәмамлануына 77 ел тула. Без инде 77 ел яшибез тынычлыкта. Билгеле инде ул тынычлыкны безгә бирделәр безнең батыр сугышчыларыбыз. Сугыш башлангач беренче көннән үк безнең авылыбыздан 400 егет сугышка китәләр. Алар сугышта һәрбер Мәскәү өчен барган сугышта, Сталинград шәһәре өчен, Курск дугасы, Берлин операциясында һәрбер сугышларда алар катнашалар һәм зур геройлык күрсәтәләр. Шулай ук инде бүтән ир-егетләр сугышка киткәч, бүтән авырлык кала хатын-кызларга. Хатын-кызларыбызда комбайнга, тракторга утыралар, терлекчелек белән шөгыльләнәләр. Алар да безнең җиңүебезгә зур китерәләр яхшылык. Кадерле авылдашларым, без сезнең белән үзебезнең бүген үлеп калган бабаларыбызны, туганнарыбызны искә алабыз. Без аларны онытмаска тиешбез. Дөрес инде әйтергә кирәк, хәзер безнең Кулатка районында бер ветеран гына исән калды. Бүген менә без искә алыйк шул үлгән ветераннарны, исән ветераннарны, каслары безгә менә 77 ел тыныч, бәхетле тормышта яшәргә булдырдылар. По Мамаеву кургану днем и ночью ходит мать. Вы, пожалуйста, скажите, где мне сына отыскать? Ей в ответ вздохнула Волга, крепко спит в земле герой. Не буди его напрасно и ступай к себе домой. Повернулась, распрямилась, непреклонна и горда. Не гони меня отсюда, не уйду я никогда. Стану камнем на кургане, подниму священный меч и останусь возле сына, чтоб покой его сберечь. И стоит она на Волге, непреклонна и горда, и все матери погибших
видят в ней самих себя.